һәркем өчен бик кирәкле сабак ул сугыш булган төбәкләрне йөреп чыгу. Менә минем тормышымда иң көчле эмоцияларның берсе ул минем энем белән, үзебезнең балалар белән без бабайның каберенә бардык. Курск өлкәсенә. Ул инде шунда братский могила. Бөек Ватан сугышында һәлак булган. Бөек Ватан сугышында һәлак булган. Һәм анда ул каберлекләр авыл сайын, менә авыл сайын барасың, авыл сайын каберлек, авыл сайын һәйкәл, авыл сайын танк тора, авыл сайын туп тора. Ул анда кырылган халык, аның исәбе дә юк, хисабы да, ул башка сыя торган әйбер түгел. Безнең төбәктә без, Аллага шөкер, ул сугышларны күрмәдек. Без аны китаптан укып беләбез. Китаптан укып кына сеңми аның белән генә. Ул теге фамилиялар язылган обелиск янында торып кына да сеңми. Мин үземнең бабайның үлгән кырын күрдем. Менә кайсы кыр булган. Менә анда рәхмәт җирле халыкка. Шулай ук ул вакытларда үсмерләр булган бер бабай, аның якыннары килеп сөйләделәр. Менә монда немецлар торган иде, менә монда юл булды, менә шушы фронт шушы урыннан узды. Безнекеләр ана теге урманлыкта яттылар дип, мин үземнең бабайның үлгән кырын күрдем. Ул гына да түгел. Анда ул сугышлар барган, минем бабай 8 мартта үлгән әйтик. Ул кыш буе барган. Ул бит инде алар ут астында ятканнар. Менә мысы үлде, аны бит инде зорлап, күтәреп алып барып җирләүче дә булмаган. Ул фронт китте ди, шул апрельләрдә, майларда фронт алга киткән, кар эрегәчтен ул бөтен үлгән кешеләрне җыеп, бер җирдә инде комсомоллар җыелып килеп, шулай бер җирдә җирләделәр ди. Әйтик, ул куркыныч бер сугыш. Аның урынын күргәннән соң тән шимырды, анда бүтән bütün гомумән сәясәтчеләрне андый җирләрдә күбрәк йөртергә кирәк. Һәм аларның туган тумачалары, балалары булса да, әйме шундый җирләргә экскурсияләр булса, бу инде сабак алар өчен әйме, чөнки ничек дип әйтим, һәр кеше нәрсәдәндер йөрәге аша үткәргәндә генә хакыйкатьне төшенәме. Аны халык телендә әйтәләр бит әле. Самолет һәлакәткә очраганда һәм окопта ятканда бомбалар шартлаганда Аллаһ Тәгаләгә ышанмаган кеше калмый диләр әйме. Менә анда гомерен кыл өстендә торганда, дөрестән дә менә чын хакыйкать үз йөзе белән ачыладыр. Ул дәрәҗәләргә җитмәсәк иде, бит инде сез әйткәнчә, җитәкчеләребезгә күркәм акыл, хикмәт белән сугышларга юл куймыйча әйме, бәхеттә, шатлыкта, сөенечтә булганга шөкер итеп, матур итеп, аңлашып, дус, тату булып яшәүләргә җитә. Йөрәк әфәнде, сез үзегез гомумән бәхет төшенчәсен төрлечә аңлыйсыз, ничек аңлыйсыз менә бәхет сезнең өчен нәрсә? Ул шул дугалардан эзләргә мөмкин. Бәхет ул беренче чиратта тынычлык, исәнлек, сәламәтлек. Шуңа күрә аның калганы шуның өстенә җыелырга мөмкин. Һәм әлбәттә акыл белән яшәргә тырышу кирәк. Һәммә безгә уйлансаң уйланырлык әйберләр күп. Инде Татарстаныбыз турында шуны әйтәсе килә, үзебезнең өлкәдә безнең Татарстан халкының, Татарстан җитәкчелегенең башка милләтләр алдында йөзе чиста. Менә мин күп йөргән кеше буларак, таралышкан кеше буларак та әйтә алам. Безгә башка төбәкләрдән килгән халыклар моны һәрвакыт ассызыклап әйтә. Удмуртлар килеп әйткәне бар. Удмурт теле әле ул бетмәячәк. Бездә бетсә дә Татарстанда калачак диләр. Чөнки бездә 20дән артык удмурт мәктәбе бар. Авылларда мәдәният, тел, мөхит бик нык саклана. Марыйлар да шул ук сүзне әйтәләр. Ул гына да түгел. Минем исем китте. Без бер вакыт Брянск өлкәсеннән Ватага дигән зур рус ансамблен кабул итеп алдык. Шушы рус кешеләре әйтәләр. Безнең Брянск өлкәсендә рус милләтенә, рус мәдәниятенә хәтле, бу хәтле хөрмәт һәм забота, менә игътибар юк диләр. Рус өлкәсеннән килгән руслар әйтәләр. Татарстанда бар. Һәм мин уйлыйм, бу безнең җиребезгә ниндидер игелек бирә, бәрәкәт бирә. Әлбәттә, үзебезнеке, һәркемгә үзенеке үзенә кадерле, безгә дә үзебезнең татар телебез кадерле. Әмма башка милләтләргә дә мөмкинлекләр тудырып, без үзебезнең республикабызга савап, бәрәкәт җыябыздыр дип уйлыйм. Һәм үзебезнеке якын булса да, менә башкаларны кайгыртып яши белүебез, ул безнең зур өстенлегебез.